Эфирден алықлар вақытта студияда Осым Нұриева исемсіз. Бүгінгі шарлышының түп темалары. Мәшет Женнет үйінің алды. Ознақай районында капитал түзеклендіру тәмам. Мәчетебезнең монарасына хәтле төшерелеп, яңа монара ясалып, яңа ай куелды. Бөтен авыл халкы җыелып, бергә субботниклар белән материаллар кайтты, мебельләр кайтты, эшләр эшләнелде. Җәйге күркәм традиция. Шәһәрнең мәдәни мөхите проекты сезонын япты. Это круто, это прикольно, потому что у нас в Крыму примерно такая же история есть, только она немного, мне кажется, более масштабная, так как финансируется государством сильно. Спорт һәм күңел ачу вакыйгалары. Әлбәттә, район дәрәҗәсеннән алып Татарстан чемпионатына кадәр ярышлар оештырылды. Было интересно попробовать что-то именно на воде, на трамплинах и на фигурах. Ознакай районы Сәпей авылында капиталь төзекләндерү үткән мәчетне ачу тантанасы узды. Бу мәчет соңгы елларда үзгәреш кичергән дистәләгән Аллаһ йортының берсе. Аны яңартуда авыл халкы күп көч куйган. Авыл уртасында нур чәчеп торган мәчеткә янкырма кору узган елның декабрендә планга куела. Безнең кечкенә уебызны авыл халкы күтәреп алды. Мәчет яңа баштан сүтеп җыелды дип белдерә авыл җирлеге башлыгы Фәния Галиева. Мәчетебезнең монарасына хәтле төшерелеп, яңа монара ясалып, яңа ай куелды. Бөтен авыл халкы җыелып, бергә субботниклар белән материаллар кайтты, мебельләр кайтты, эшләр эшләнелде. Кичәгенә дә менә челтәрләр китерелеп элде, коверлар җәелде. Капиталь төзекләндерүдән соң Аллаһ йорты 2 тапкырга зурайган, танымаслык булып үзгәргән. Менә монда мәчетнең янкырма өлеше. Биредә хәзер дини мәҗлесләр үткәреләчәк, шул ук вакытта укулар да алып барылачак. Моның өчен заманча җиһазлар да булдырылган. Мәсәлән, менә бу интерактив такта. Безнең мәчетебездә инде хәзер кешеләр йөри, олы яшьтәгеләр күбрәк йөри, яшьтәгеләр инде әзрәк йөри. Инде иншалла мәчетләребездә күпләп йөри башларбыз. Без генә түгел, башка авыллардан да, башка җирләрдә дә инде күригәле, карыйгәле, укыйгәле, намазлар укыйгәле килделәр дип ышанып торабыз. Тантаналы чарада Татарстан мөфтиятенең Көньяк-Көнчыгыш төбәге казые Марат хәзрәт Мәрдәншин, район имам хатыйбы Азат Тәлибуллин да катнашты. Авыл мөселманнарының, авыл халкының биргән садакалары хисабына төзекләндерелде. Аллаһ Тәала разы булсын шушы кешеләрдән. Пәйгамбәр саллаллаху алейһи хадисендә дә әйтте, кемдә шушы җир йөзендә Аллаһның йортлары, мәчетләрне төзесә ди, Аллаһ Тәала аларга җәннәттә шулай ук инде йортлар төзермен дигән. Мәчетне тантаналы рәвештә ачканнан соң ир-атлар анда намаз укыдылар. Соңыннан кунаклар мул табыннар артында сыйланып, аралашып утырдылар. Илмира Шәрифуллина, Рөстәм Акбаров, яңалыклар вакыты, Луч, Әлмәт телекомпаниясы. Төбәгебездә менә инде 10 елдан артык җәй дәвамында халык күңелен җыр-моңга иркәләгән шәһәрнең мәдәни мөхите проекты киләсе елга кадәр саубуллашты. Татнефть компаниясенең бу проекты быел 12 торак пунктны берләштерде. Җәйнең һәр атнасында җомга һәм шимбә кичендә төрле жанрдагы чыгышларны меңләгән тамашачы карый алган. Проектны ябу тантанасы бу елның яңа локациясендә Калабыз су саклагычында узды. 2016 елдан тормышка ашырылып килә торган шәһәрнең мәдәни мөхите проекты республикабызның көньяк-көнчыгышындагы 12 торак пунктны берләштерә һәм шушы дәвердә меңәрләгән Татарстан халкы һәм кунаклары үзләренең җомга һәм шимбә кичләрен менә шушындый гадәти булмаган мөхиттә уздыру бәхетенә ия. Су буе кояш баеш һәм саксофонда яңгыраган көйләр. Узып баручы җәйнең якты мизгелләре күңелгә уелып калсын өчен моннан да кулай тирәлек бар микән?
Әлмәт, Түбәнкама, Азнакай, Баулы, Бөгелмә, Жәлил, Алабуга, Лениногорск, Нурлат, Ширмешән, Актүбә бистәсе, Мәлбагыш авылы. Бу сезонда гына да республиканың көньяк-көнчыгыш регионында проект кысаларында барлыгы 919 чара узган. Бу төрле жанрдагы концертлар, иҗат кичәләре, остаханәләр, бию мәйданчыклары. Бер сүз белән әйткәндә, җәйнең җылы хатирәләре дигән сүз. Основная моя локация Каракус, очень нравится быть там. Вот, потом в парках Сулыки, в Комсомольском парке. У нас в городе, что мне нравится, очень много локаций, очень много мест, куда люди могут пойти. Сезонны ябучы очрашуның махсус кунагы Михаил Васильев, Кырым Республикасы Феодосия шәһәреннән килгән җырчы. Аңа 21 яшь, үзәк телевизион каналларының берничәсендәге проектларда катнашкан вокалист, проектка чакыру буенча килгән. Бу проектны Кырымда узучы зур программаларның берсенә тиңли. Это круто, это прикольно, потому что у нас в Крыму примерно такая же история есть, только она немного, мне кажется, более масштабная, так как финансируется государством сильно. Называется Таврида Арт. Чарада Татнефть Хәйрия фонды директоры Эльмира Газизова да катнашты. Ул проектның тамашачылар тарафынан көтеп алынуы 75 еллык тарихы булган компаниянең социаль дөрес юнәлештә булуына дәлил диде. Сүз уңаеннан соңгы 10 елда республикада 400-дән артык эре парк һәм скверлар булдырылган, шуларның күбесенә Татнефть компаниясе дә саллы өлеш керткән. Радифа Нагманова, Рафаэль Сафин, яңалыклар вакыты Луч, Әлмәт телекомпаниясе. Бөгелмәдә татар мәдәнияте үзәгендә рәссам Фәрит Газизуллинның шәһәр көненә багышланган Туган як исемле күргәзмәсе ачылды. Фәрит Газизуллин рәссамына түгел, сәяхәтче дә. Күптән түгел Памир тауларында булып кайткан. Тәэсирләре турында ул безнең төшерү төркеменә дә сөйләде. Традициялар дәвам итә. Рәссам Фәрит Газизуллинның һәр күргәзмәсе котлаулардан башлана. Чарага аның хезмәттәшләре, дуслары килгән. Традиция буенча күргәзмәне шәһәр көне алдыннан оештыралар. 64-нче тапкыр шушы күргәзмәне ачабыз. Бу инде безнең Бөгелмәбезгә, безнең халыкка шәһәр бәйрәме алдыннан бик матур бүләк була. Рәссам күргәзмәне ел сайын оештыра. Быел ул художникның 80-нән артык картинасын үз эченә алган. Картиналарның сюжеты шактый төрле. Биредә табигать этюдлары, тауларны, шәһәр пейзажларын, кеше портретларын, натюрмортларын очратырга мөмкин. Мы сегодня приехали. Без бүген Әлмәттән туганнарыбыз янына килдек. Менә үтеп бара идек, күргәзмә ачылуын күрдек. Кызыма да бик ошады, миңа да ямьле картиналар. Фәрит Газизуллин гадәти булмаган шәхес. Аның тормышы кызыклы. Ул маҗаралар, сәяхәтләр белән тулы. Булар барысы да аның эшләрендә чагыла. Рәссам гомеренең озак елларын геолог булып эшләгән. Экспедиция маршрутлары аны Поляр буе, Көнбатыш Себер, Казахстан һәм Якутияның иксез-чиксез киңлекләренә алып китә. 20 ел эчендә ул бик күп маршрутлар үткән. Ә үзенең тәэсирләрен күп еллар узгач рәсемнәргә төшергән. Менә хәзер дә сәяхәттән кайттым. Памирга 5-нче тапкыр мендем дип сөйли ул. У меня оторвался. Биектә тауларда минем ботинкамның табан асты килеп төште. Мин ялана аяк калдым, ләкин мистика инде. Яңа ботинкалы булдым. Юлыма бер юлчы килеп чыкты. Ул үз ашханәсенә алып кереп, миңа ботинка бүләк итте. Менә фотографияны да алып килдем. Бөгелмәлеләргә күрсәтим дип. Күргәзмә 2 ай дәвамында татар мәдәнияте үзәгендә эшләячәк. Айгөл Шәрәфиева, Ямяхин, яңалыклар вакыты, Луч, Әлмәт телекомпаниясе. Узган ял көннәре калабызда спорт вакыйгаларына бай булды. Татнефть компаниясенең Парклар лигасы проекты финал уеннарын компаниясенең 75 еллыгына багышланган Россиянең ягулык энергетика комплексы командалары турниры дәвам итте. Моннан тыш шәһәр күлендә су чаңгылары буенча республика беренчелеге һәм Татарстан чемпионаты узды. Буларның барысында Радифа Нагманова күреп кайтты. Сүз аңа. Личные соревнования мужчины и женщины.
проводят. Городки уйыны борынгы уйын. Белгечләр аның 1000 еллык тарихы барлыгын ассызыклый. Уйын тамгалы мәйданчыкта торган агач кисәкләрне махсус спорт снаряды ярдәмендә чиктән бәреп чыгарудан ибарәт. Россия Федерациясе спорт министрлыгы тарафыннан городки уйынының 3 аерым дисциплинасы танылган. Яңа уйный башлаганнар да аңа тиз арада өйрәнә ала һәм остара ди уенчылар. Когда вот в город пришли городки, я как-то увлеклась сразу, и у меня пошел процесс. Сначала, конечно, очень плохо было, потихоньку, ну, тренироваться надо, конечно. Надежда ханым кебекләр Җәен парклар лигасы уен астында берләшә алды. Татнефть хәйрия фондының бу яңа программасы колабыз халкы һәм кунакларын актив ялга җәлеп итүне максат итә. Мы, получается, начали с 1 июня этого года. Без быелның 1 июньнән башладык. Катнашучылар атна дәвамында заявка бирәләр иде. Җирәбә салып, һәр якшәмбе шәхси зачет ярышлары узды. Булар барысы да исәпкә алына барды һәм бүген финал уеннары үткәрелә. Кубоклар, медальләр тапшырыла. Вот. И каждое воскресенье это локальный турнир. Но при этом есть общий зачет, который учитывается в течение лета. И вот сегодня у нас проводится финальное соревнование, где уже определяются места, вручаются кубки, медали. Татнефть компаниясының чираттагы спортка бәйле проекты быел 4 спорт түрі буенча узды. Җәй дәвамында спортта оста булмаган, ләкин спорт төрләрен яраткан әлмәтлеләр үзләренең ял көннәрен рәхәт итеп актив ялда уздыра алды. Шулай иттереп, бу проектка городки уены, пляж волейболы, теннис һәм урам футболы керде. Һава шартларына бәйле рәвештә пляж волейболы һәм урам футболы нәтиҗәләрен соңрак игълан итәчәкләр. Ә бүген исә үзәктә теннис уены җиңүчеләре. Лаеклы бүләкләрен Илнара Рамазанова, Ольга Пескунова һәм Динара Бакирова алды. Без монда дуслар белән аралаштык, рәхәтләнеп ял иттек. Теннисны карарга бик ярата идем. Бу җәйдә мөмкинлек булды уйнарга и вакытны шулай кызык итеп үткәрергә. Егерме 29-31 август көннәрендә юбилейный спорт сараенда Татнефть компаниясының 75 еллыгына багышланган турнир узды. Бу вакыйга Россиянең ягулык энергетика комплексыннан иң яхшы боз дружиналарын җыйды. Уен башыннан ук Татнефть командасы үзен кыютытты. Исәпне көндәше капкасына керткән шайбасы белән Азат Венгатин ачып җибәрде. Аның җиңел аягыннан башка алкаларда озак көттермәдем. Беренче периодны 5-0 исәбе белән яптылар. Ну, мы их как бы первый раз пригласили, конечно. Так-то мы обычно у нас... Без аларны беренче тапкыр чакырдык. Гадәттә Газпром, Сибур, Лукойл белән уйный идек. Бу команда яңа, ләкин җиңергә терәүләре күренә. Уеннарына дүртлек куярга була. Они же, я так понимаю, еще не наигранные ребята. Поэтому, все хотят выиграть. Они все работают, все тренируются, как бы, грубо говоря. На данный момент вот как, четверочку можно поставить. Мы, можно сказать, только начинаем свой путь в хоккее. Без әле хоккейда юлны башлыйбыз гына. Татнефткә чакырулары өчен рәхмәт белдерәбез. Зур тәҗрибә тупладык. Барлык егетләр дә канәгать, югары дәрәҗәдә оешканлык. Чакыруыбыз өчен зур рәхмәт. Ребята получили опыт, грандиозный опыт, очень все довольны. Турнир проходит на высоком уровне, организация отменная. Спасибо за приглашение. Турнирда катнашкан һәр команда үзенең көндәшләре белән 3-шәр уен уздыра. Хәзерге минутларда Боз аренасында Татнефть командасы Транснефть Прикамье командасы белән очраша. Соңгысы чагыштырмача яңа яшь команда булуга карамастан, безнекеләргә 3 шайбаны кертергә өлгерде дә инде. Транснефть Прикамье командасы уенның икенче өлешендә уяна башлады. Периодның беренче яртысында көндәшләре капкасына рәттән диярлек 3 алка ыргытты. Мондый йомшаклык Татнефть командасы тарафыннан вакытлыча гына булган күрәсең. Омтылышлар булса да, Транснефть Прикамье башка алка кертә алмады. Уен нәтиҗәсе 4-3 исәбе белән тәмамланды.
Турнир озағында бүләкләү тантанасы да узды. Иң яхшы уенчылары итеп Куйбышев Азоттан Алексей Милайкин, Транснефть Прикамьедан Александр Точилкин, Тольятти Каучуктан Дмитрий Гудков һәм Татнефть командасынан Вадим Батурин танылды. Өченче урынга Куйбышев Азот, икенчегә Тольятти Каучук командасы чыкты. Турнир җиңүчесе итеп Татнефть командасы танылды. Бу ярышлар спорт бәйрәме генә түгел, Россиянең яулык энергетика комплексы өлкәсендә хөкем сөргән бердәмлекне һәм команда рухында күрсәтте. Ну что, 21 номер выехал на свой финал. Сейчас будет, наверное, нам демонстрировать финалочку хорошую. То есть зарезка сделать скерри-кролл. Әлмәттә су чаңгыларында республика беренчелеге һәм Татарстан чемпионаты узды. Бүген республикада бу спорт түре 6 меңләп кешене берләштерә. Колабызда булдырылган Вейк-парк Татнефть компаниясының сәламәт яшәү рәвешенә керткән тагы бер саллы бүләге. Бер генә дә буш тормый ди. Бу ярышка кагылышы булган спорт белгечләре. Республика күләм ярышларны да әлмәтлеләр шуңа яхшы база булганга күрә кабул иткән. В Альметьевске, да, стоит кольцевая воднолыжная установка. Әлмәттә әйбәт дәрәҗәдәге буҗралу су чаңгысы җайланмасы тора. Ул республикада берәү, шуңа күрә без чемпионатларны, төп титуллы төбәк ярышларын биредә уздырабыз да. Монда беренче ел гына килмибез. Наши региональные соревнования. Приезжаем сюда не первый год. Едет в сторону фан-бокса по верхней граньке. 50-50 на бурслайд, на 50-50 на бэк-180. Су чаңгылары спортында 12 дисциплина исәпләнә. Кайберләре белән тирә хәрәкәт аппараты зыян күргән кешеләр дә шөгыльләнә ала. Бу спорт төре федерациясе Казанда 2013 елда теркәлгән. Гомумән бу спорт төре белән кызыксыну ватандашларыбызда 60 еллардан башлана. Боҗралы су чаңгысы җайланмасында 1 сәгатьлек шөгыльләр тренажер залында 2 сәгать эшләгәнгә тиң ди спортчылар. Я родилась в городе Казань. Очень всегда любила экстремальные виды спорта. Мин Казанда туып үстем. Һәр вакыт экстрим спорт төрләре белән шөгыльләндем. Бу спортка батуттан килдем. Үземне сулы спортта сынап карыйсым килде. Потому что было интересно попробовать что-то именно на воде, на трамплинах и на фигурах. Вперед на третью позицию. Татарстан беренчелегендә 15 яшьтән 19-гача балалар, Татарстан чемпионатында 19 яшьтән өлкән хатын-кызлар һәм ир-атлар көч сынашты. Су чаңгыларында ярыш бүген 22 үз спорт түренә гашыйк булган осталарны берләштерде һәм хәзерге җиңүчеләр арасында әлмәтлеләр дә бар. Я являюсь президентом спортивного клуба «Дельвейс» и участник сегодняшнего чемпионата РТ города Альметьевске. Победитель, конечно же. Что вы сейчас ощущаете? Эйфория, исторический момент, так как многократно участвовал в чемпионатах. Это было 2-е, 3-е место, бился там тоже в финале. То есть и постоянно это было не первое. Җиңүчеләр диплом, медаль һәм кубоклар белән бүләкләнде. Рәдифә Нугманова, Рафаэль Сафин, яңалыклар вакыты Луч, Әлмәт телекомпаниясе. Бүгінгі шығарылышта шулар еді. Мен Алсын Риева һәм монтаж операторы Динара Гайнетдинова. Сезнең белән саулашабыз. Исән сау булыгыз.